Карабаш авыл советы авыл биләмәсендә ел әйләнәсендә халык кызу хезмәт учагында кайный. Ни дисәң дә биләмәнең район үзәгенә якын урнашуы да халыкны эшсезлектән коткара. Кем авылда, кооперативта, кемнәр район үзәгендә төрле оешмаларда хезмәтен сала, шактый гына ир затлары Себер якларында вахта ысулы белән эшли. Бүгенгесе көндә авылда балалар бакчасы, мәктәп, мәдәният йорты, фельдшерлык пункты үз эшен төгәл башкара. Карабаш урта мәктәбендә 18 укытучы 106 балага тәрбия белем бирә. Шуларның 12-се беренче сыйныф, 3-се чыгарылыш сыйныф укучылары. Мәктәптә 1 сентябрьдән алып, соңгы уку көненә кадәр төрле түгәрәкләр эшли. Балалар зур теләк белән спорт, тегү, сәнгать серләренә, төшенә, югары сыйныф укучылары төрле предметлар буенча түгәрәкләрдә шөгыльләнә. Мәктәп хезмәткәрләре спорт яратучы укучылар өчен хоккей тартмасын булдырган. Бу елны аның мәйданын зурайтып эшләгәннәр. Авыл биләмәсе башлыгы Рафит Ибрахим улы Шәнгәрәев белдерүенә караганда, гомумән Карабаш авылы халкы эшчән, тырыш кешеләрдән. 2014 ел авыл советы территориясында бик зур гына эшләр башкару белән күренеп тора дип әйтәсе килә инде. Быел елда без бүтән булган авыл территориясендә булган су башчыларының су скважиналары белән су алу өчен авылга су тарату өчен лицензиялар алынды. Ел башыннан ук шушы исәптән инде бүтән авылларда безнең сулар үткәрелгән, су белән тәэмин ителгәннәр авыллар. Кышкы вакытларда инде бүтән авыл территориядә булган юллар әйбәтләп чистартылып тора. Бу эштә инде безнең Дорстрой организациясы ярдәм итә, шулай ук үзебезнең территориядә булган СПК Мир хуҗалыгы зур ярдәм күрсәтә. Кышкы вакытларда, җәйге вакытларда инде безнең булган барлык территорияләрдә дә юл буйлары, авыл эшләре яхшы итеп чистартылып, субботиклар оештырып, чистартылып, тәртипкә китерелеп куела. Бу бүтән башкарылган эшләр инде авылның улы бәйрәме, Сабантуй бәйрәменә бу эшләргә итәк ясалына инде. Быелгы елда үз зияратларында коймалары ремонтланып буялды. Иштирак зияратында зиярат яны йорты төзелеп, эшләнеп куелды, матур итеп эшләнеп куелды инде. Шулай ук җәйге чорда инде авыл советының планы буенча Күктау авылында молодежь урамына су кертелде. Шулай ук әйтергә кирәк инде бу су белән тәэмин итү буенча бүтән авыл совет территориясендә эш тәмамланды дип әйтергә кирәк инде. Шулай ук Яңа Күктау авылында Куйбыш урамында 1200 метрга ком таш салынды. Юлга 200 меңлек эшләнде инде, юл эшләр буенча инде. Район буенча кергән чишмә программа буенча тоже Яңа Күктау авылында чишмә реконструкция ясалды, территориясы благоустроить ителде инде, матурланды. Халык моннан матур итеп үзенә кирәкчә суны кирәк вакытта шуннан алып возможность барга килде инде. Биләмәдә ел әйләнәсенә төзекләндерү эшләре туктамый. Бүгенге көндә бар көч мәчетне төзеп бетерүгә юнәлтелгән. Бүгенгесе көндә инде Карабаш авыл совет территориясендә Карабаш авылында мәчет төзелү дәвам ителде, аны түбәсе ябылды, тәрәзәләр, ишекләре куелды инде. Хәзерге вакытта эчке эшләре калып бара инде. Халык белән бергәлектә аның алдында бергә инде акча җыеп, алар белән берлектә коймасы куелды. 2 елга инде без аны матур итеп буяп, тоже матурлап куярбыз дигән планда торабыз инде. 2 елга инде мөмкин мәчетне тамамлауда күз алдында тотарбыз дип торабыз инде. 2015 елда да бик күп эшләр планлаштырыла инде. Безнең 5 урамга ком салу планлаштырыла. Шулай ук инде авыл территориясын благоустроить өчен инде тоже 500 меңлек акча бирелде бит инде. Бу акча һәрбер статья буенча бүленеп, авыл советында сессиясына каралып, тоже беркетелеп эшләр тәмамланып куелды. Шулай авылдашларыгызга ни теләкләрдә каласыз икән? Авылдашларны инде туып килүче 2015 ел белән тәбрик итәсе килә. Аларга эшләрендә зур уңышлар, семья бәхете, балалар бәхете, алар белән берлектә матур итеп эш алып барабыз дип теләкләр теләп каласы килә. Эшләре уң, уй-ниятләре изге, якты булуларын теләп калабыз Карабаш авыл советы авыл биләмәсе халкына.